MTV. Сәлам дуслар, bir атна үткәнен сизмидә калганбыз. Эфирда яшьлек тавышының чираттагы чыгарылышы. Димәк, без яшь йолдызларыбызның сезнең тавышлар ярдәмендә позицияларга урнаштырып, алар белән аралашуыбызны башлыйбыз. Бүген без беренче эш урыны һәм беренче хезмәт хакы турында сөйләшәбез. Миңа калсам, беренче эш урыны башка эш урыннарына караганда күбрәк истә кала. Мәсәлән, мин беренче хезмәт хакына 2 килограмм туңдырма алып ашаганымны әле дә хәтерлим. Җырчыларыбызның нинди кызыклы хәлләре булды икән? Хәзер барысын да сөйләрмен. MTV каналында яшьлек тавышы һәм мин Лилия. Димәк, башлыйбыз. Кызганыч, бүгенге тапшырубызда Регина Гореева белән саубуллашырга мәҗбүрбез. Иҗади уңышлар теләп, аны озатып калабыз. Яшырым сөюләре, бу сөюләр беләм ялгышта. Агым судай, ага гомерләрем, янып көеп сары сагышта. Булмас насыйп кавышулар, хыялларым булган актыман. Ярсый бергән zaman bulmaz nasip kavuşurlar hıyallara bulgan aktıman yarsıy bergelene yürekkeyim şitlikten öpmeni kuş zaman. Инде хәзер атнабызның премьерасы белән дә танышыр вакыт җитте. Игътибар экраннарга. Digenler yugarıda en yakınlar jıyılgan. Bunda bulgan bunda kalsın, bulmasın gayib iter. Siz bizni kabul etiniz, nişit var şolay gelir. Ekma jırlar şiğele, ekma bir şiğele. Rahatlanıp bir kılışı gelir. Rahatlanıp bir kılışı gelir. Yolundurmayız hele, toktap durmayız hele. Ut çıgarıp bizde ekma jırlıyız hele.
şiğele Ekma bir şiğele Rahatlanıp bir kılı şiğele Rahatlanıp bir kılı şiğele Yolundurmaybız ele To'xtab turmaybız ele O't chiqarib bizda majırlaybız ele O't chiqarib bizda majırlaybız ele Yolundurmaybız ele Eydegiz eydele Oynak büyük ko'ngil oshik ko'ngilning shunday mali Oynak büyük ko'ngil oshik ko'ngilning shunday mali Oynak büyük ko'ngil oshik ko'ngilning shunday mali Ko'ngilning shunday mali Birinchi oqshomda men gastrolda Said Abdullin gruppasi bilan yurib, jırlab oldim, deydi Farida Sino'g'atova. Umrimda birinchi gastrolim edi u menim. Sergach o'lkasi ovollari bo'yicha 2 otni ayirdik. Menim uchun bu bek ebat etargich ham bek zo'r maktab bo'ldi. Әлі esimda 11 ming o'qsha berib qaytarib jiberganlarim. Shulay yalashib, do'stlashib bitgan edik. Qaytqach hatto bir otni sog'inib ta yiladim deb söyledi Farida. Yilama do'stim, jırla. Elimni vokzaldan qarshi olasi bor menim. Bolalar bilan azraq o'tirib turadi. Yoshi? Yıllarının adında yat yollar şatında Men yalnız yuksınam nişlerge Etkeyim bayıgıp, enkeyim yaş koyup Kireler yışkına düşlerge Düşlerge Jırlarım
birinchi xizmat haqin Totar Milliy oshlari restoranida ofitsiant bo'lib ishlab olgan. Bir vaqt qo'noqlar uchun jillovimni so'radilar. Qo'noqlar orasida tonilgan jirchi Rinat Ibrahimov da bor edi. Albatta, to'lqinlantirg'ich edi diyor. Mana shundan so'ng men jirchi karyerasini boshlab jiberdim deb so'yladi bizga jirchi qizimiz. Извините. Мен сізді қорқыттым ба? Әйе, әзгілі. Мен көпада өзім генә булырмын дип уйлаган едім. Бірге уақыт тезірек өтер. Сағынам койда син күз нурын, сағынам шул инде карашын. Тагын бер күрәсем килә дип, мин сине эзләп тә карадым. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Син булган язларда булдым мин, тапмадым мин сине җәйләрдә. Эзләмә китте ул дигәндәй, кушылды бит миңа җилләрдә. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Еллардан елларга сыналган, югалмас ул безнең мәхәббәт. Йөрәккә язылган исемең, җырларың өчендә мең рәхмәт. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Лейсан Усманова birinchi акчасын калабызның урамнарында гитара белән җырлап алган. 2 сәгать эчендә 400 сум акча эшләдем. Беренче эшләп алынган акчама әниемнең туган көненә бүләк ясадым. Әнием сөенде, ләкин бүтән алай йөрмәскә кушты. Бүген җырчы кызыбыз яңа баскычларга күтәрелә.
etmi berkemge de qoramay yaratam seni yaratam qabatlı güzenger güz yüreğim zinhar düz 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 Илгиз Хасаншинның беренче эшенә, ягъни беренче получкасына килгәндә, ул аның мәктәптә укыган чагында булган икән. Каникул вакытында лагерь оештырдылар. Шул лагерьга килгән бала-чагаларның әйдаманы булырга тәкъдим иттеләр. Башта икеләндем, чөнки бит әле үзем дә бала-чага идем. Бераз акча да түләрбез дигәч, ризалаштым. Эше бик кыен булмады. Сыбызгы белән сызгыртып, шаян балаларны тынычландырырга гына кирәк иде. Шулай бер җәй буена сызгырып йөргәннән соң зарплата алырга вакыт килеп җитте. Өмет зур иде. Кассага килсәм, кассир апа бер биткә имзамны куяра кушты. Карасам, кто свистел, денег не будет дип теге апа шаяртып язып та куйган. Мин дә югалып калмадым. В принципе, зарплата хорошая, маловато только дигән идем. Кассир апа елмаеп 1000 сумлык хезмәт хакымны кулыма тапшырды. Бүген җыр шәгатебез яңа баскычларны яулый. Yasta el şeylerini Samavır kaynar şakta Tatlı yaşavlar meslihat Söyleşik şu şıkakta Bol rızıklı şeyli tabın Gailemiz bilen birge Enne şulay gürlep yaşik Yaşigalı ömürge Şayeli tabın Ailemiz bilen birge Enne şulay gürlep yaşik Yaşigalı ömürge Sünmesinle sürülmesin Ailemizin uşağı Allah isten tuğla torasın Mehabetinin kuşağı Bol rızıklı şeyli tabın Ailemiz bilen birge Enne şulay gürlep yaşik Yaşigalı ömürge Bol rızıklı şeyli tabın Ailemiz bilen birge Enne şulay gürlep yaşik Yaşigalı ömürge İşten son birge jıyılık Şey tabını yanında Gürletipler yaşik şulay Tağın tağın tağında Bol rızıklı şeyli tabın Ailemiz bilen birge
Әнә шулай гөрләп яшик, яшик әле гомергә. Мол ризыклы шәйле табын, гаиләбез белән бергә. Әнә шулай гөрләп яшик, яшик әле гомергә. Яшик әле гомергә. Әнә шулай гөрләп яшик, яшик әле гомергә. Минем беренче эшем һәм аңа алган хезмәт хакым 8нче класста укыганда булды, ди Рөстәм Гальфан. Мин ул вакытта музыка мәктәбендә укыйдым. Социаль һөнәр эшчеләре конкурсына безнең районнан бер катнашучы ханым барды. Аңа анда җырларга кирәк иде. Ярдәм итәргә мине дә алып бардылар һәм без Картлар йорты дигән җырны дуэт булып башкардык. Беренче хезмәт хакымны шунда алдым. Ә иң мөһиме, без беренче урынга лаек булды. Шунысы миңа куанычлырак булды, диде җырчы егетебез. Unutırga bik нык теләсәм дә, төшләремә көндә керәсең. Инде сүнеп барган хисләремне сүндермичә ялкын өрәсең. Син бит хәзер башка суның яры, Әмин ярап үтән инешне. Бу язмышым ташка язылса да, юк килешми, йөрәкенә никтер килешми. Сәлам юллап язган хатларыңны, вакыт ялкыннары ялмады. Без бит инде күптән ят кешеләр, йөрәк кенә шуны аңламый. Син бит хәзер башка суның яры, язмышым ташка язылса да, юк килешми, йөрәкенә никтер килешми. Төшләремә көндә керәсендә, онытырга ирек бирмисең. Яшьлегемә кире чакырсам да, килмисең бит, юк шул килмисең. Син бит хәзер башка суның яры, язмышым ташка язылса да, юк килешми, йөрәкенә никтер килешми. Юк килешми, йөрәкенә
дәшми. Бәллүр төркеменә килгәндә Алена үзенең беренче тапкыр хезмәт хакын алуы турында булай дип сөйли. 9-10 яшьләрдә 9 май көнне Кремльгә президент алдында чыгыш ясарга килдем. Һәм чыгыш ясаганнан соң җырлаган өчен Аленага дип оештыручылар әти-әниемә акча тоттырдылар. Шунда әтием нәрсә аласың килә, шуны зарплатаңа алырсың диде. Сөйгәнемне хәтерлим, нәрсә алганымны юк ди. Ә инде Нурзидә беренче акчамны 9-нчы сыйныфта авылда амбарда эшләп алдым дип сөйләде. Шул вакытта хезмәтнең нәрсә икәнен аңладым, ә хезмәт хакына гитара сатып алдым диде ул. Ралиягә килгәндә ул булайрак җавап кайтарды. Хәтерләвем буенча беренче хезмәт хакымны мин 5нче класста алдым. Элек бит модада иде, каталог белән косметика сату. Менә шул каталог белән мин мәктәптә заказлар җыеп йөри идем инде дип сөйләде җырчы кызыбыз. Şişme ağa tavastından, şişme ağa tavastından, jırlap ağa küme şişmeler. Şişme jırın tınlap alayım, suların güllerge salayım, güllerge mımları kuşsun, jırlap üstüne. Şildir şildir şişme ağa tavastından, şişme ağa tavastından, jırlap ağa küme şişmeler. Şişme jırın tınlap alayım, suların güllerge salayım, güllerge mımları kuşsun, jırlap üstüne. Хәтирәләре үзәкне кайтып төшсәм әллә кайларда, минем яр йөрәгем булмады инде су астында яткан ташлардай. Шелтер шелтер шишмә ага тау астыннан, шишмә ага тау астыннан, җырлап ага көмеш шишмәләр. Шишмә җырын тыңлап калыйм, суларын гөлләргә салыйм, гөлләргә моңнары күрсен, җырлап үссеннәр. Шелтер шелтер шишмә ага тау астыннан, шишмә ага тау астыннан, җырлап ага көмеш шишмәләр. Шишмә җырын тыңлап калыйм, суларын гөлләргә салыйм, гөлләргә моңнары күрсен, җырлап үссеннәр. Şildir şişme ağa, şildir şildir şişme ağa, tau astından, şişme ağa tau astından, jıрлап ağa көмеш şişmeler. Şişme jырын тыңлап калыйм, суларын гөлләргә салыйм, гөлләргә моңнары күрсен, җырлап үссеннәр. Şildir şildir şişme ağa, tau astından, şişme ağa tau astından, jырлап ağa көмеш şişmeler. Şişme jырын тыңлап калыйм, суларын гөлләргә салыйм, гөлләргә моңнары күрсен, җырлап үссеннәр. Гөлләргә моңнары күрсен, җырлап үссеннәр. Киләсе җырчыбыз беренче эш урынын сер итеп саклап, кыю адымнар белән алга атлый. Игътибар экраннарга.
барда ул чын дуслык сынала. Ул чын бәхет якыннарың янәшәңдә булганда, терәк булып, кирәк булып яшигәле дөньяда. Һәр вакытта таянырлык дуслар кирәк арада. Шатлыклар бар, кайгысы да, сагышта. Һәр вакытта бүлешергә дуслар булсын тормышта. Ул чын бәхет якыннарың янәшәңдә булганда, терәк булып, кирәк булып яшигәле дөньяда. Һәр вакытта таянырлык дуслар кирәк арада. Кадерләп яратып яшә гомер иткән чагыңда. Ул чын бәхет якыннарың янәшәңдә булганда, терәк булып, кирәк булып яшигәле дөньяда. Һәр вакытта таянырлык дуслар кирәк арада. Чын бәхет якыннарың янәшәңдә булганда, терәк булып, кирәк булып яшигәле дөньяда. Һәр вакытта таянырлык дуслар кирәк арада. Ул чын бәхет якыннарың янәшәңдә булганда, терәк булып, кирәк булып яшигәле дөньяда. Һәр вакытта таянырлык дуслар кирәк арада. Һәр вакытта таянырлык дуслар кирәк арада. Келесі башкаручыбыз үзенең яшенә карамастан беренче гонорарын Чулпан Юсупованың концертларында чыгыш ясап алган. Менә ичмасам чын җырчы үсеп килә. Зәңгәр экраннарыбызда Аяз Габитов. Карыйбыз. Чыгыштан көн батышка җәелгән туган җирем, күп милләтле Татарстан, бу минем газиз илем. Татарстан, дан сиңа дан, нурлар чәчеп ата бездә дан. Шал тарихлы син ватаным, татар илегене станым, Татарстаным. Мең яшьлек минем Казан
Келесі җырчыбыз беренче хезмәт хакын колхоз басуында бәрәңге җыеп алган. Әфәрин Ингер Дмитриев, бәрәңгесен дә эше беләсе икән. Ә менә тамашачы фикеренә күз салганда, син бик яхшы җырлыйсың, чөнки көннән-көн яңа баскычка күтәреләсең. Әфәрин, котлыйбыз һәм сүзне үзеңә тапшырабыз. Кая ашыгасың дөнья куып, тукталып бер башың күтәрче. Кара әнә үйең түбәсеңдә, ничек гөрли аппак күгәрчен. Dünya kuup, dünya kurmi kalma. Yıgır buzma gımır arasın. Vakit tabıp şıksın tabiatga. Her kim tarta turmuş arbasın. Sıklana bel күзәт табигатны. Ул бик мөхтаҗ безне күрүгә. Битараф һәм игътибарсыз булу алып бара аны бетүгә. Dünya kuup, dünya kurmi kalma. Yıgır buzma gımır arasın. Vakit tabıp şıksın tabiatga. Her kim tarta turmuş arbasın. Turmuş arbasın. Тапшыруыбызның ахырына якынлаштык. Димәк, нәтиҗә ясарга вакыт та килеп җитте. Дөрестән дә, беренче эш урыны бер аерым вакыйга булып гомергә истә кала. Шулай итеп, тагын бер уйдырманы без сезнең белән җимердек. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам, ә сез үзегезнең яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Киләсе очрашларга кадәр пока-пока.